ядып алырга шәҗәрәләрди билерге, үзенең тамырларды. Шуннан яшьләргә, шуны yetkirергә күп кешеләр, яшьләр үзенең тарихын белмәй. Шул рух yetмәүгә китерә инде. Үзенең башкорт булуыннан оялып йөрүчеләр күп, башкортча сөйләшмәенчә. Безнең Алауыз авылыннан исеме килеп чыккан Алауыз Бакынов булган, ул Салават Юлаев белән бергә һушып йөргән, восстаниеларда йөргән, шундай старшина булган. Дуан олысының шул Абзай, Мәсәк, Алауыз, Жан Юсуп булган. Дүрт авылның мин белүемчә инде тарихтарына старшина булган. Шуңа вот шундай кешеләр безнең авылда төплегән һәм без шул еллардан бери бүгенге көнгә тиклем башкортча сөйләшеп, яшәп ятабыз. Шуңа безнең рухыбыз көчле, шуны үстерергә кирәк. Үстереп, артабан шул юнәлештә эшләргә. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер бүтән кешеләр бер-берсен ярдәм итеп торалар. Мин ничек күрүемчә бу Саранов тәрәндәгенә ремонт буенча күренде. Һәрберсе әйтеп йөрергә кирәкмәй, һәрбер үзе инициативадан килеп, ярдәм итеп, миңа телефоннан шылтыратып тордылар. Мин ул информацияны безнең социаль сетьләрендә куеп тордым. Күп кешеләрдә язып өлгермәдем, конечно, но мин әйттегез, шул һәрбер кеше зур өлеш индерде инде. Һәм дүрт итеп эшләгәндә, артабан күп эшләр эшләнәсәк. Рахмат, хәзер бөтәгез дә котлайбыз. Ирфановка һүз бирәк. Ассаламу алейкум, хөрмәтле авылдаштар. Барыгызга бүгенге байрам менән ысым күңелдән котлайм. Бик зур рәхмәт менә ошо авылдаштарыма. Зур итеп рәхмәт әйтәм килә бит инде. Ерак араларда якынайтып килеп җиткән менә минем үземнең коллегаларым, рәхмәт. Ибрайдан, Гөлнур апайга рәхмәт, Гөлшат апайга Мөхәммәдтән рәхмәт. Һәм дә инде агай-ниләр менән авылдашыбыз шуннан Дүшәнбикәнән исемен оныттым, коллегамны Тәнзилә апайга, Фәнзир апайга рәхмәт, Гөлнәзир апайга рәхмәт. Шулай барыгызга рәхмәт. Ерак араларда якынайтып килеп җиткән өчен һәм дә инде авыл хакимияте башлыгы Зикриям Галимановна рәхмәтлемен, Олия Мәхмүтовна рәхмәт әйтәм. Бездә менә шул мотор сараны әйдәп безгә шундай тәһмиле мотор иттереп мәсҗидебезне менә бүтән авылдашларга рәхмәт. Мәсҗидебезне мотор иттереп ремонтлап, акса йыеп, барыгына битараф калмаганнар бит инде. Һәрберсе копейка булһа биреп, үзебезнең мәсҗидебезне иншалла менә ремонтлап саттык. Артабанда эшләр һәм дә инде безнең яшьләребез дә шунда намазга йөрер, һәр йома һайын йөрербез дигән шанста калам. Безнең яшьләр бәрәкәс кенә балаларыбыз менә садик танып өйрәтерләр дигән өмидемде үлмәйм инде. Артабанда булыр андай дигән атай-әсиләргә рәхмәт. Менә бу ел гаилә елы балалар Аллаһка шөкер туып тора. Аларга исәнлек, һаулык, бәхет, гаилә бәхете теләйм барыгына да. Гаилә бәхете. Шул артабан барыгызга рәхмәт. Зур итеп от всей души поздравляю вас с таким замечательным праздником. Менә Сатка калаһында килеп җиткәннәр бит инде безнең авылдашлар. Безнең кемдә күрмәгән менә бер ел эчендә йыган музейыбыз эшләй башланы. Бүгенге көндә барыгыз да күрәсегез дигән өметтә калабыз. Һәм дә кемдәрнең хакланган искесе әйберләр, ата-әсиләрдән, картай хатниләрдән калган әйберләрне китерергә дигән үтенештә калабыз бит инде. Шул музейда хаклайык дигән үтенештә калабыз. Артабанда мин эшләмәһәм дә миннән һуң кем эшләй, ул килгән яшьләр шуны
хакларлар дигән өметтә калабыз инде. Мин шундый үтенеч белән әлегә мөрәҗәгать итәм, хөрмәтле авылдашлар. Артабанда авылыбыз гөрләп торһын, яшьләребез кайтып торһын. Барыбыз да авылда яшәргә тырышайык, авылыбызны ташламайык. Мөгаен Ходай Тәгалә күрер, бер вакыт барбыр эш булыр ул дигән өметтә калабыз. Эшебез югалмаһын, бай булайык, бар булайык, бәрәкәтле дөньяда яшәйик. Барыгызга да исәнлек, һаулык. Рәхмәт. Ата-бабаларыбыз борын-борындан ислам дини канундары менән яшәгән. Уның тәрән мәгънәле фәлсәфәһе халкыбызның күңеленә һиңгән. Буындан буынга тапшырыла килгән әхлаки караштар формалашкан. Ислам дине ен юлдашым минең, бер Аллаһка кылам гыйбадәт. Йөрәгемдә минең ислам дине, намыслыкка торыр гел әйдәп. Мөселманлык кандарымда минең, шуңа ерак миңа ул гайбәт. Юкка әйтмә инде миңа әсәй, тәүфик барда бару бар әлеп. Мөселманлык кандарымда минең, шәфкатлеккә тора ул әйдәп. Явызлыктар һине эҙерләмә, үзең булһаң әгәр һин һәйбәт. Ислам дине ен юлдашың булһын, бер Аллаһка кыл һин гыйбадәт. Йөрәгеңдә булһа ислам нуры, намыслыкка торыр ул әйдәп. Гөлнәзир апай, һеҙгә һүҙ бирәбеҙ, рәхимде. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli avuldaşlar, barıгызны шунда күрүемә бик шатмын. Бына ысынлап табында ысын балаларды яраткан, үзләре балалар тәрбияләгән. Һәм ошо балаларын кыштар төрле яктарга осырып сарып ибәргән, тәрбияле, тәртипле гаиләдән килгән, ысынлап та бар нимәнең киләсәге өчен борсылган авылдашларым җыелган дип уйлыйм. Демәк, аптырап киткәнһегездер әле, нишләп ислам дине, мөселман хатын-кызлары оешмаһын җитәкләй дип. Безнең Үргә Кыйгы мәсҗидендә укулар барды. Бана һез беләһегез, олорактар бит инде, минең әсәй укымышлы кеше булды. Һәм ошо үзенең бөтен теләктәрен безнең Коръән Кәримдәге 114 сүрәнең һәр берендә, сүрәсендәге аятларда алһак та, димәк, ошонда балалар тәрбияләү дигән һүзләр. Уны нисек ашатырга, нисек киендерергә, нисек йоклатырга, нисек гаиләгә индерергә, һәм барыһы ла ошо Коръән Кәрим китабында матур иттереп язылган. Тик уның бер нисәһен генә, әгәр дә һәр бер гаилә ятлап алһалар, әйтәйек, иң беренче изге һүзләрнең бере, Мөхәммәд пәйгамбәребез яраткан һүзләрнең бере Субханаллаһ дип әйтәбез бит. Әлхәмдүлиллаһи. Ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ һүзләрен һәм Аллаһи әкбәр, Аллаһ бөек дигән һүзләрне әйтә белһәк тә, бuna бүген асылган, яңадан асылган мәсҗидебез һәр беребезнең үзебезнең өебездә булачак. Шул дүрт изге һүзне пәйгамбәребез әйтеп йөргән, яраткан һүзне әйтергә өйрәнһәк тә. Улар безнең сайтларда бар, ятлап алыгыз һәм уларның мәгънәле һәр кешене тәрбияләү өчен бирелгән һүзләр. Бuna 2007 елда асылды бит инде мәсҗид бит. Шулай бит. Без ошо мәсҗидтең асылу тантанасына килгән идек. Унда да бик матур һүзләр әйтелде. Кызганычка каршы ошо тантаналар булган авылдашларымның күбеһе хәзер юк инде, улар күрәһе булгандар. Әмма ләкин уларның рухтары безнең менән бер шунда утыра. Без һәр беребез бара күз аллап тиз генә фикеребезгә төшереп алабыз. Нинди кешеләр булган икән дип. Һәм моны уйлап карагыз әле. Без яшәгән сакта, бәлки сактарда ошо авыл араларынан үзебезнең авылыбыз шул хәтлен күркәм, түбән үреннән башлап түбәннә диклем төшеп киткәндә, авыл төзек, бысраклык юк, авыл арасында эсеп йөргән бер нинди адәм заты ла юк иде. Исегездәме? Катын-кыз турында һөйләп тә тору юк. Нинди ул катын-кызга рөмкә күтәреп эсеп утыру дигән. Бу иң зур гынахтарның бере булып исәпләнә иде. Чөнки катын-кыз үзенең балаларын тормышка сарып, киләсәктә безнең алмыштарыбыз итеп тәрбияләргә тиеш иде.
Бына ошыларды карап, хәзерге вакытта аларынан үтһәң, аптырап та куяһың. Ни өчен өйдәр буш? Яртыһы емерек. Ирдәре Себергә сыгып киткән, яки булмаһа ирдәре өйдә ята, катын-кызы Себергә сыгып китеп эшләп йөри. Бул бит инде элекке вакыттагы зимагурдар дип әйткәннәр. Акса эшләү өчен киткәннәр дә, әмма ләкин кефәләре тишек булып киренән әйләнеп кайтканнар. Әлегелә баягы үлебезнең туган йөрдәребез уларны кабул иткән бит. Һәм һәр кайсы үзенә эш тапкан. Бана безнең күренекле мәгърифәтче галимебез Мөхәммәд Сәлим Өметбаев тәрбияләгәннәр бит инде. Ризаетдин Фәхретдиндар, улар нимәне башлаган үзләренең изге эшләрен гаилә тәрбияләүдә. Улар әйткән, иң беренче гаиләле тәрбияле атай булырга тиеш. Шуннан һуң кала әсәй кеше. Атай кеше үзенең улын тәрбияләй, ныклы итеп, киләсәктә тормышты итәкләүче кеше иттереп. Әсәй кеше гаиләле, матур, өлгеле, уңган хуҗабикә иттереп үзенең кызын тәрбияләй. Һәм улар әйтеп куйгандар, иң беренче балаларыгыз гаиләдә булган икән, һез үзегезнең өлгегез белән уларны тәрбияләгез. Инде кызларыгыз үсеп җиткәч, уларды, бана ул кешенең байлыгы күп, мин аңа кияүгә бирәм әле дип түгел. Инде үзенең тиңдәшенә, үзенең парына матур иттереп, гаилә корганнар, балалар тәрбияләгәннәр һәм киләсәгебезне үстерһеннәр дип, бына шулай кияүгә биргәннәр. Бар нимәһен баштан әзерләгәннәр. Өгет нәсихәт беренче. Димәк, гореф-гадәтләребезгә килгән вакытта, бына безнең әле Илнур әйтеп китте, оештырырга кирәк ине ошондый кыр дип инде. Ул кыр безнең оешкан. Безнең районда бына мин агыйнәләр катын-кызлары агзаһы буларак та инде. Улар безнең хәзер бүтән авыл биләмәләрендә лә оештырылып килә. Һәр бере үзенең юнәлешен алган. Без Абзай авылы биләмәсендә лә аны оештырдык. Һәм Абзай авылында төп агыйнә итеп Улия Махмутовнаның үзе, һәм Мәсәк авылында бына Зирәне билтәрәп киттек бит инде. Һәм әйтеп киткәнлек, Алагуз авылында ла ошо катын-кызлар оешмаһын җитәкләп, барлык нимәне тергезеп, киләсәк буынга язып калдырырлык кешене билдәләргә ине тигән теләк менән. Күрәһең, әле авыл халкы һез бәлки уйлагансыздыр кемде хайларга. Бuna һеҙҙең рөхсәт менән, әгәр дә рөхсәт итһәгеҙ, мин Алһыу Радис ҡыҙы. Бит? Шулаймы? Алһыу Радис ҡыҙын һеҙҙең, үҙебеҙҙең Алагуз ауылының төп